Итізгеннен берлейінді біз газны бізде бірде сөндірмейбіз, чечеклер өсіп тұра. Гүзәл Әбілханова яңа Шаймырзада туып үскен. 3 бала шушы урамда уйнадык дип искә ала ул. Хәзер Казанда яши. Әтиәнисе вафат, авылдагы нигезе буш, әмма Гүзәл туган йортын ташламый. Аларның истәлеге өчен. Алар турында бит инде авыл халкы белә. Аларның памяти өчен инде шул домны тизеп куйдым. Туган нигезне торгызу бер савап булса, юл салуның савабы тагын да күбрәк икән ди Гүзәл Әбілханова. Бу элек авылның төп урамы булган. Халык та бу турыда искә төшерсен дип юлга таш ислек җәергә ният итә. Үзем генә түгел инде, мин, конечно, государство булышты. Государственның бит инде 1/5 часть без түлибез, 4 часть государство түли, шуңа күрә бу программага мин бик теләп катнаштым. Таш алу өчен Гүзәлия Әбілханова 120 мең сум акчасын бирә. Үзеннән бигрәк авылдашлары сөенгән, шәһәр урамнарыннан йөргән кебек диләр. Безнең авыл зирә юлбызсызлыктан зарлана дигәндә бик уңайсыз иде. Менә шундый Гүзәлия кебек кешеләр булса, безгә бик яхшы булыр иде. Бөтен авылыбыз белән бик рәхмәтле без анарга. Менә бүгенге секендә безнең 751 метр монда юлыбыз салынган. Хуҗалыклар булсын, үссен дисәң, эше дә кирәк, торыр урыны да. Гүзәлнең фикере шундый. Зур урыннарда эшләгән эшмәкәрләр дә туган авылларын ташламасын иде дигән теләктә ул. Монда условиялар кирәк бит инде. Например, берәр фабрикамы, заводмы төзеп куйсаң, име яхшы зарплата бирсәң, теплицаларына ясап куйсаң да, например, име. Конечно, кешеләр кайтачак эш булса. Гүзәл Әбілханова кебекләр Шаймырзада аз түгел. Шундый гынәчеләр һәм үзара салым ярдәмендә таш җәелеп тора. Якын киләчәктә мәчет төзергә җыйналар. Бу телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.